MTV. Исәнме Шәшкә? Исәнмесез, Зоя. Сер булып калсын тапшыру студиясында сине сәламләвемә бик тә шатмын. Безнең тапшыруны карап барган булсагыз, кагыйдәләрен беләсез инде. Мин сорау бирәм, сез җавап бирәсез. Әмма минем сорауга сез сер булып калсын дип җавап бирә алмыйсыз. Аңлашылды, мин риза. Беренче сорау ул сезнең иҗат белән күпчелек бәйле. 4-5 ел элек сез сәхнәдә бөтенләй дә күренмәдегез. Һәм сезнең сәхнәгә кире әйләнеп кайтуыгыз ул тамашачы өчен көтелмәгәнлек булды. Әйе, ул вакытлар булды инде, алар узды инде дисәң дә ярый. Инде әйләнеп кайтсак, чынлап та 2011 елда минем кризис, творческий кризис дип әйтәсе килә инде. Кризис вакытым булды. Күңелемдә шундый бушлык, иҗатта бушлык, һәм инде мин сәхнәдән китәрмен дигән уйларым бар иде минем. Эшемне дәвам итсәм дә, инде концертлар, банкетларда чыгыш ясасам да, телевизор экраннарыннан, радиолардан мин төшеп калдым. Яңа җырларымны чыгармадым. Шулай булгач, тамашачы мине югалтып торды. Бик күп сораулар килә башлады миңа интернетка, төрле социаль челтәрләремә. Кая югалдың? Әйдә безгә концерт белән кил. Шәшкә, сиңа авыр, без беләбез, бирешмә дигән шундый сүзләр. Булар инде миңа көч бирде. Мин ниндидер бер пауза алдым да, яңадан иҗатымны башладым. Моңа инде мин рәхмәтле Барс медиа компаниясына. Алар мине ничек дип әйтим, поддержать итеп, чакырып алып, минем иҗатыма тагын бер баскыч ясарга алар ярдәм иттеләр. Һәм тормыш иптәшем миңа инде 100%-ка минем белән булды бу вакытларда. Ул вакытта тормыш иптәшем түгел иде, дустым гына иде. Шулай да мин үземнең яңа җырларымны чыгара башладым һәм 2015 елда үзем язган кайтуыңны 40 казы юрар җыры белән мин беренче алтын барсыма ия булдым. Мин инде моның өчен бик рәхмәтлемен тамашачыга да, Барс медиа компаниясына да. Шушыннан башлап минем тагын иҗат шаукымы башланды һәм мин инде елдан-ел тагын җырлар иҗат итә башладым. Минем ничектер тормышым яңадан ачылып китте дисәң дә ярый. Kazılar kir kaytırma, şingen güller şeşe kadarma. Min sağınğan göbük, sin de sağınasın mı? Elle min gine sağınan mı? Min sağınğan göbük, sin de sağınasın mı? Belki min gine sağınamdı. Шушы югалып торган елларыңда, димәк, син башка өлкәдә бернинди эшләр белән дә шөгыльләнмәдең, барыбер иҗатта калдың, барыбер җырладың, барыбер җырлар иҗат иттең. Әйе, мин телевизор, радиодан төшеп калдым. Телевизор, радиода булмагач, инде тамашачы югалта, әлбәттә. Булай инде мин үзем иҗатымны дәвам иттем, кичкенә генә ниндидер үземнең концертларымда, авылларда, банкетларда чыгышларымны дәвам иттем. Әмма дә ләкин ниндидер бушлык, ниндидер бер менә шуны ара булды, калды инде минем тормышта. Минем тормышымны 2 этапка шуңа күрә бүләргә мөмкин. Мин аны яңадан башладым шул 2011 елдан. Мөгаен балаң туганнан соң да тормышыңда яңа этап башлангандыр. Бала туганчы һәм бала тугач дип сөйләшергә яратасыңмы? Әлбәттә, мин ойлыйм, һәрбер хатын-кыз
баласы тугаштан тормышы үзгәрәдер дип, миндә дә шулай булды. Мин үземнең баламны бик озак көттем. Мин кияүгә чыккачтан да 3 елдан соң гына безнең балабыз булды. Бик көтелгән бала булгач, инде ул әлбәттә кадерле, бигрәк тә кадерле. Чөнки 18 яшьтә тапмадым бит инде мин, барыбер яшем инде нормальный иде. Әлбәттә тормыш үзгәрде. Бала үзгәртә икән тормышны, икенче төрле карый башлыйсың тормышка. Сентиментальный гаиләнәсең, аның өчен яшисең. Без бик шат, без бик бәхетле, Аллага шөкер. Соң бала табудан курыкмадыңмы? Мин соң таптым дип уйламыйм. Нормально таптым. Юк, инде курыкмадым. Ул наоборот, ниндидер бер зур шатлык булды безнең өчен. Без аны көтеп алдык. Курыкмадым. Ничә бала әнисе булырга телисең? Әйтәләр бит, һәрбер бала үз ризыгы белән туа диләр. Шуңа күрә мин Аллаһ Тәгалә күпме бирә, барысына да риза. Тырышырбыз. Кайбер артистлар балаларының фотосурәтләрен Инстаграмга да куярга курка, ә сезнең Веснаның хәтта үзенең аккаунты бар. Әйе, бездә баланы баштан Инстаграмга, интернет челтәрләренә куярга курыктык. Гомумән фотога төшермәй идек, үзебез өчен генә инде. Каян башланды бу хәл? Без инде концертларга барыбер бит инде балаңны үзең белән алып барасың. Концертларга, съемкаларга бара башлагач, журналистлар, менә шулай фотографлар читтән генә фотога төшереп чыгара башладылар. Кешеләр сорый башлады, интернеттан сораулар бирәләр. Мин уйладым, димәк, кешеләрдән дидер кызыксыну бар. Кызыксыну булгач, инде мин әйтәм, хәзер бит инде без заманча вакытта яшибез. Нишләп үзебездә Инстаграм бар, нишләп баланы кында булдырмаска дип уйладым. Мин әйтәм, аңа бер 10 яшь булганда аның инде әзер страничкасы булачак дип уйладым. Һәм роддомнан чыкканнан бирле мин инде фотоларны әкренләп үзем комментарийлар язып, сурәтләп менә шул тем булган этапларны менә шундый страничка булдырдым. Инде бүгенге көндә кызым үзе фотога төшерә башлады, 2 яшь булуына карамастан. Ирең белән дә интернет аша танышкансың икән. Бу танышу ничегрәк булды? Син аны таптыңмы, ул сине таптымы? Ул чынлап та бик кызык хәл булды. Менә күңелемдә шундый авыр вакытлар иде минем. Мин гомумән бер кашан да кияүгә чыкмасмын. Бу миңа кирәк түгел. Менә шундый уйлар йөри иде инде миндә. Бу менә шул именно стресс, минем депрессия вакытларым иде инде. Бер яшь кенә егет яза миңа ВКонтакте челтәрендә. Ул мине хәйрия концертына чакырмакчы булып яза инде. Миңа сезнең Кабахат дигән җырыгыз бик ошый. Менә шундый концерт була, Пирамида концертлар залында. Шунда килеп, бер-ике җыр башкара алмассыз микән дип инде. Мин инде риза булдым. Шуннан башлап, шул көннән башлап без интернетта сөйләшә башладык. Ул миңа сораулар бирә иде, ниндидер организаторский яклар буенча, билетлар, афишалар буенча. Мин инде аңа җавап бирә идем, менә шулай аралашып киттек. Хәйрия концертында җырладым, шуннан без дуслашып киттек. Ул бит инде яшь җегет. Мин әле аңа бөтенләй улым дип эндәшә идем ул вакытта. Мин аңа кияүгә чыгармын дип, бер ничек тә башыма килмәй иде инде. Сез ирегезгә улым дип дәшә идегез. Әйе, элек улым дип эндәшә идем. Улым безнеңчә ул энекәш дигән кебегрәк бит инде ул. Шулайрак яңгырый. Иң беренче күзгә күз күрешү ничек булды? Без Океан остановкасында базар бар бит. Менә шул базарга килдек без, шунда күрешәбез дә студияга барырга тиеш идек. Хәзер мин көтеп торам, карыйм, бер яшь кенә малай килә, авызы колакларына хәтле җиткән, елмаеп, кулларын менә шулай селкеп, менә шулай атлап килә инде. Мин инде уйлыйм, бөтен кеше бит инде Казанда гадәттә нәрсәдер уйлап йөри, ашыгып йөри, бер-берсенә игътибар итмичә, елмаю дигән әйбер юк бит инде. Бу егет инде шулай елмаеп килгәч, мин инде уйлыйм, кара әле нинди ачык йөзле егет, бу егет әле розовый очкилардадыр инде дип уйлыйм, үземчә миндә шундый уй туды. Ничектер аралаша башлагач, минем күңелем ничектер яктырып китте. Барыбер ул миңа ниндидер көч биргәндер дип уйлыйм инде мин. Без шулай эшли башладык.
концертларны бергә куя башладык. Ул инде җырлыйсы килә иде, минем иремнең, булачак иремнең инде вакытта җырлыйсы килә иде. Банкетларны алып бара инде ул үзе. Шуңа күрә аның инде шундый омтылышы булгач, концертларны, банкетларны бергә эшли башладык. Инде ул ниндидер отношениялар дигән әйбер бөтенләй юк иде. 1 ел эшләгәч, без бик нык кына ачуланыштык. Эш буенча ачуланыштык. Ачуланыштык та 3 ай буе аралашмадык бөтенләй. Ну, кыскасы 3 айдан соң без күрештек тә, үбештек тә, очраша башладык. Yaxşı gün, əli alda, barısı da xiyaldır, yolu yatırda, mayak bulur, o sonlarda. Ағыл, сен бірінші қараштан ұшадымысың, міне, бірінші тапқыр міне әкен тоқталышында көргенсің сен аны? Юк, миндә бер нинди хисләр дә булмады, анда да булмады. Без менә хәзер аның белән сөйләшәбез. Бер нинди хисләр тумады ул вакытта. Мин аңа чөнки карый идем, ниндидер малайга караган кебек. Ул миңа ниндидер тәҗрибәсе булган җырчыга караган кебек инде. Шуңа күрә ул ничектер уйламаганда килеп чыккан әйбер. Мин инде уйлыйм, теге әйтәләр бит, кияүгә чыгар сәгатең җитсә, сизми дә каласың дип. Менә шундый сәгать җиткәндер дип уйлыйм. Безнең хәтта бергә аралашып йөргән дуслар, туганнар да аңламый калдылар безнең өйләнешкәнебез аларны. Просто чакырдык та никахка. Алар бөтенесе бергә килде. Аларга шок булгандыр бәлки, белмим. Шул көннән башлап без инде бөтен җирдә дә бергә. Хәзер инде мин аңа улым дип әйтмим. Инде бер 6 ел, 7 ел бәлки улым дип әйтмимдер. Чөнки ират кеше инде ул гаилә башлыгы баш булырга тиеш. Бездә шулай. Ә кем дип эндәшәсез икәнегезгә? Мин Ирек дип исем белән. Матурым, Ирек, менә шулай төрлечә. Уйлаган юк дөресен әйткәндә, гел бергә булгач. Ә сезнең яшь аермагызның уңай һәм тискәре яклары? Безнең яшь аермабыз 7 ел. Безгә караганда, безне бер чагыңга караганда, ул кешеләрне күбрәк борчый бугай. Ну, язучылар бар төрлечә инде. Уңай яктан да, тискәре яктан да, мин бер кешегә дә ачуланмыйм да, игътибар да этмим, чөнки бу минем тормышым. Бар язучылар, ул синнән яшерәк, ул йөри башлаячак дигән кешеләр бар. Төрлесе бар. Но безнең шундый сөйләшү алдан ук. Без бит инде 21 век дип әйтәбез, 21 гасырда яшибез. Бөтен кеше үзенең сүзен әйтә ала, бөтен кеше үз ихтыярын үти ала. Шуңа күрә, әгәр дә кемнең дә булса, ну, бүтән кешесе бәлки барлыкка килә икән, без аны уртага салып сөйләшеп, бер-беребезне алдамыйча, без ниндидер карарга киләбез. Менә шундый сөйләшү булды. Бу инде үзебезнең дә, баланың да киләчәктә андый хәл була калса, нервысын бозмас өчен, алданып йөрмәс өчен дип уйлыйм. Менә шундый сөйләшү булды бездә. Димәк, сез шундый күңелсез, көтелмәгәнлекләргә әзер торасыз. Без әзер торабыз, бөтенесе булырга мөмкин. Әмма дә ләкин без яшибез. Аерылмасак ярар иде, бер-беребезне яратып, узын гомер кичерсәк ярар иде дип, менә шундый өметләр белән яшибез. Чөнки хәзер бит инде күреп торабыз. Күп кешеләрнең тормышлары барып чыкмый. Шуңа күрә рәхмәт әйтеп, һәр көннең кадерен белеп, бер-беребезнең кадерен белеп яшәргә тырышабыз. Әлбәттә, синең белән бер вакытта кайнанаң да бала тапты. Һәм бу әлбәттә күпләр өчен шок булды. Күпләр өчен шоктыр инде. Ул белгәч безгә дә шок булган иде. Чөнки без кунакка бардык әниләргә. Безгә әйтәләр, безнең яңалыгыбыз бар диләр. Безнең балабыз булачак диделәр. Без инде ул вакытта әлбәттә теге көтмәгән идек андый хәл. Ну, сөендек. Мин инде белмәдем, ул вакытта мин үзем дә как раз шул вакытта авырга узган булганмын. Безнең балалар 2 ай аерма белән туды. Шуңа күрә минем кызымның хәзер үзенең яшендәге апасы, тетясы бар инде.
Алар бергә уйнап үсәләр. Гел бергә түгел шул менә. Без шәһәрнең төрле җирләрендә яшәгәч, анарысын теге кичкенә бала белән гел чыгып китеп булмый бит инде еракка. Шуңа күрә күрешеп торабыз, но бик часто түгел инде. Кайнанаң белән мөнәсәбәтләрең турында да сөйлисе килә. Дус яшисезме, тату яшисезме? Ул сезнең тормышыгызга кысыламы? Мин уйлыйм, минем кайнанам иң әйбәт кайнанадыр дип. Чөнки безнең үзебезнең тормышыбыз, аның үзенең тормышы. Аның безгә кысылырга вакыты юк, теләге дә юктыр дип уйлыйм. Чөнки ул үзе әле олы яшьтә түгел, әле 50-гә дә тулмаган аның яше. Теге кайбер кайнаналар кебек тикшереп, ашата микән минем улымны, кирләре чиста микән, тузан сөртелгән микән дип, алай тикшерү дигән әйбер юк. Аллага шөкер, аның өчен мин аңа рәхмәт әйтәсе килә. Инде теге ераграк торгачтан, бәлки сагынышыбрак та торабыздыр инде, безнең күрешүләр алай еш түгел. Балалар да төрле, аның бүтән детсадка йөри, безнеке әлегә өйдә. Шуңа күрә бик яхшы безнең аралар. Үз-үземә хуҗа дип җырлап йөрисең. Сезнең гаиләдә ничексең? Кем башта, кем муен? Кем өлкәнрәк шул башмы, яисә киресенчәме? Ул этапны без үттек, дисәң дә ярый. Ул бит өйләнешкәч тә була, менә шундый теге балансны тигезләү процессы була ул. Мин инде теләдем, минем ирем баш булсын дип. Баштарак без минем фикер беләнрәк йөрсәк, хәзер инде тулайым аның фикере белән йөрибез. Муен булу күпкә җайлырак. Баш үз өстенә бик күп йөк ала, бик күп уйлар, бик күп планнар, бөтенесе дә аның өстендә булгач, мин инде ярдәм итеп, кирәк вакытта сүземне әйтеп торучы гына. Безнең гаиләдә алай булуга мин бик шатмын. Чөнки мин башта курыккан идем. Менә бу, мәсәлән, минем ирем, мин баш булсам, ул ничектер үз сүзен әйтә алмаса, ул дөрес булмас иде. Алай булырга тиеш түгел. Ират үз сүзен әйтергә тиеш. Шуңа күрә минем ирем баш. Ул җырда гына инде, мин үземә хуҗа дим мин. Чынлыкта хатын-кызның хуҗасы булырга тиеш дип уйлыйм мин, чөнки хатын-кызның хуҗасы булмаса, ул аңа бүтән хуҗалар табыла. Шуңа күрә мин бик шат. Минем бүтән хуҗалар юк, минем ирем миңа хуҗа. Син минем беренче мәхәббәтем түгел, икенче, өченче, бәлки җиденче. Өметләнеп йөрисең артымнан калмыйча. Прости, дорогой, мин үз-үземә хуҗа. Сезнең арада көнләшү хисе бармы? Юк, миндә бераз бар. Минем иремдә сиздермим ул, юкмы ул анда, мин белмим, ул бөтенләй көнләшми. Ул аны белгертмиме? Миндә инде бераз гына була, бераз гына мин аны шүрепләрен борып куям да, шуннан тигезләнеп китә. Иремдә бөтенләй сизгәнем юк көнләшү. Мин ничек дип уйлыйм? Минем аңа хәтле булды. Мөнәсәбәтләр, көнләшкән кешеләрне күргәнем бар. Ул бик читен әйбер. Ул әле көнләшкән кешенең үзенә дә читен. Шуңа күрә мин бик шат. Чөнки минем эшем дә шундый. Мин кеше арасында комментарийлар килә, чәчәкләр, ниндидер уңай сүзләр килеп кочаклап үбеп тә алучылар бар бит инде. Шуңа күрә теге нормальный итеп карагач, мин риза, миңа бик уңайлы. Әле бит әле шундый гыйбарә дә бар. Кем ярата, шул көнләй, кем яратмый, димәк, ул көнләми. Ну, аңа карасаң андый гыйбарәгә. Кем ярата, шул кыйный дигән дә бар бит инде менә. Ул юк, мин бөтенләй килешмим. Көнләшсәң дә яраткан кеше ул тырыша сиңа яхшы булсын дип, үзенә түгел. Сиңа яхшы булсын дип тырыша. Шуңа күрә мин бөтенләй килешмим бу әйбер белән. Шәһәрдә туып үскән кыз буларак, син бүгенге көндә авылга кайтып яшәргә мөмкинлек булса, кайтып китәр идеңме? Мин инде әйтмәс идем шәһәрдә туып үстем дип. Шәһәрдә тудым мин, Чаллы шәһәрендә тудым.
3 класска хәтле мин анда укыдым. Анарысын без инде гаиләбез белән, әти, әни, сеңлем белән, әнинең авылы, Мөслим районы Баланы дигән авыл бар. Аларга зур сәлам, авылдашларга. Анда күчеп кайттык. Минем әнием бераз авырып китте инде. Шуңа күрә без әле кичкенә 2 балада туганнарга якынрак булсын дип без инде күчеп кайттык. Шуңа күрә авыл тормышын беләм. Бүтән әйберне эшли беләм авыл тормышыннан. Бик авыр. Хәзер әлбәттә зур йортлар салалар да, бүтән удобстволарны, уңайлыкларны булдыралар. Шәһәргә якын булса, әлбәттә ул җайлы. Но безнең бала чакта ул бик авыр булды. Ул мал карау дисеңме? Ул даже медсестра кирәк булса, телефон ул вакытта юк. Төн уртасында чыгып шабышы иде менә. Ул бит менә кичкенә бала жүгерде, мәсәлән, медсестра чакырга. Ул бит инде нормаль күренеш түгел минем өчен. Пишән чабу дисеңме? Ул бит инде бакча эшләре. Әби белән хәтта җон җигерлек идек әле без ул вакытта. Теләмәс идем авылда яшәргә. Әгәр дә шәһәр янында булса, менә бер 10 минут барырлык, уңайлыклары булса, маллар булмаса, бакча булмаса яшәр идем. Аблай юк. Бүтән хатын-кызның матурлыгы шул авылдагы авыр эштән юкка чыга. Менә шул. Жәллим мин ул авылда бүтән тормышны үзләре тартып яшәгән хатын-кызларны бик жәллим. Менә минем үземнең әбием авылда бүгенге көндә бер үзе яши. Шәһәргә китәсе килми, бер үзе теге гомер буе авылда булгач, инде аны әни дә чакыра, без дә чакырабыз. Аның китәсе килми. Ул анда яшәгән, ул аның нигезе. Аны да аңлыйбыз. Ничектер ярдәм дә итәсе килә. Нишлисең, үзең картаеп карамагач аңлап бетермисеңдер инде. Менә шул. Ниләр булды сиңа авыл, кайда синең назлы җилең? Давылларга бирешмәгән, давылларга бирешмәгән. Халкымның син җаны идең, халкымның син җаны идең. Шешкә син нинди хуҗабикә? Аш-суга остамы син? Өеңне пөхтә тотасыңмы? Мин аны иремнән сорарга кирәк инде. Мин инде кулдан килгәнчә тырышам. Үзем чисталыкны яратам. Бүтән әйбер үз урынында булганны яратам. Анда-монда аунап яткан әйберне яратмыйм. Ашарга пешерергә яратмыйм. Ул минеке түгел инде. Мин ашарга пешерергә ирем барлыкка килгәч, ирем белән тора башлагач, тырышып пешерә башладым. Аңа ярарга тырышып. Хәзер мин әлбәттә пешерәм. Балага да, иремә дә пешерәм. Минем ирем йорт ризыкларын күбрәк ярата. Без инде анда-монда барганда кафега, ресторанга кирсәк, тиз генә ашап чыгарга. Булай инде күбрәк ир ризыкларына өстенлек бирәбез. Шуңа күрә кухнядан чыгып, үземнең эшләремне эшли алсам, мин күпкә бәхетлерәк булам. Шуңа күрә ашарга пешерү минем яратмаган шөгыль. Кәефем булганда, кайвакыт мин бер тәмле әйбер пешереп куярга яратам. Теге көне буе кухняда юк минем өчен түгел. Син концертларда булганда ирең һәрвакыт синең белән була, ул вакытта кем белән кала? Кем була, шул да кала инде. Мин концертта булганда ирем буш булса, ирем белән. Ирем минем белән барса, минем дус кызларым бар. Дус кызларым бар, яңа гына минем белән бер вакыттарак бала тапкан дус кызларым бар. Без инде бер-беребезгә булышабыз. Балаларны карарга, мин аларны көн карап торам, алар минекен карап тора. Безнең балалар бергә үсәләр дисәң дә ярый. Әни миндә минем Чаллыда яши, шуңа күрә озаграк вакытка киткән вакытта без инде әнигә калдырабыз, Чаллыга кайтарабыз да әни карый. Менә шулай ничектер килеп чыга инде. Үзеңдә нинди дә булса кимчелек бар дип саныйсыңмы? Кимчелексез кеше юктыр инде ул. Минем бер кимчелегем бар. Минем менә бер сүз үземнең сүземне әйтсәм, бер фикергә килсәм, мине кире буру бик авыр. Мин менә үзем су кыяр мин,
су кыяр булганлыктан мен инде ижади шундай һавада очып йөрим әзрәк. Но менә елым минем үгез, менә шу үгез үзенекен итә. Менә упертый дип атала инде андый кеше. Менә бер ниндидер фикерем булса, все инде. Ул кай вакытта минем өчен әлбәттә кимчелек булып тора. Чөнки кайбер берне киридән уйлап, бәлки кешенең сүзенә колак салырга кирәктер. Мин инде аның өстендә эшлим хәзер. Тышкы кыяфәтеңә килгәндә. Ой, ул бөтен хатын-кызлар үзләреннән ризасызлык белдерәләрдер инде, ул миндә дә бар. Мин алар өстендә эшлим. Мин аларны күрсәтмәскә тырышам. Минем ирем миңа һәр вакытта да замечаниелар әйтә, мәсәлән. Ул бик әйбәт синең яныңда шундай кеше булу, синең эшеңне аңлап, сиңа һәр вакытта да дөрес юнәлеш биреп тора торган кеше булгач, ул бик әйбәт. Мәсәлән, син нәрсә белән канәгать түгел? Фигура инде. Менә без бит инде бер ябыгабыз, без тазарабыз. Менә мин үзем шундый. Миңа әлбәттә ошамый теге артык таза кешеләр, артык ябык кешеләр ошамый. Мин менә үзем нинди бар, шундый булып калырга тырышам. Әгәр дә тазарып китсәм, мин бер 3 көнгә диетага утырып алам, съемкалар алдыннан, ниндидер зур концертлар алдыннан. Әгәр дә артык ябыксам, минем костюмнарым миңа зурайып китә, шуңа күрә бер формада торырга тырышам мин. Инстаграмда сиңа язып калдырылган йөрәгеңә иң тигән комментарий. Минем алай йөрәккә тигән комментарийлар юк. Кайбер җырчыларныкы кебек минем андый бик күп негатив комментарийлар юк. Ну, очрый әлбәттә. Мин аларга игътибар бирмәскә өйрәндем инде. Мәсәлән, быел безнең ирем белән бергә яшәгәнгә 5 ел булды. Инде официаль рәвештә никах укытып, язылышып бергә торуыбызга. Мен инде үзебезнең яңа очрашып йөри башлаган вакыттагы фотоны куйган идем. Инде кешеләр бит инде котларга тиеш. Мин мәсәлән котлар идем. Ну, анда булды берничә комментарий безнең мәсәлән әби һәм бәби дигән. Мин дөресен әйткәндә башта үзем утырып көлдем. Чөнки көтмәгән идем андый комментарий. Ну, беләсезме? Ну, белмим инде. Читтән караганда мин уйлыйм, мин инде әбисман күренмәймдер дип уйлыйм инде. Шулай дип язган кешеләрне сез кара исемлеккә кертәсезме? Юк. Мин кара исемлеккә бөтенләй кертмим. Мин уйлыйм, андый кешеләрнең, мәсәлән, нинди дә булса, кешегә пычрак аталар икән, аларның проблема үзләрендә дип уйлыйм. Миңа шулай язган, миңа Аллаһ Тәгалә җибәргән шундый ирне, аңа җибәргән шундый хатынны. Шәп кеше әйтми, нигә бу үзенә өлкән хатынны алган дип. Кеше әйтә, каралы бу яшь ир алган түгел, яшь иргә кияүгә чыккан дип әйтә мәсәлән. Шулай бит, ике яклап карарга мөмкин бит. Ул мине сайлады, мин аны. Булды, бетте. Инстаграм шилтәрендә язылган начар комментарийлар сезнең кәефегезне берничек тә төшерә алмый. Юк. Төшерә алмый. Мин мәсәлән үзем бер кайчанда андый комментарий бер кешегә дә язганым да юк, язмас та идем. Миңа ул кирәк тә түгел. Мин үземнең тормышым белән яшим. Шуңа күрә андый комментарийлар язучы кешеләргә әйтер идем, үзегезнең тормышыгыз белән шөгыльләнегез, үзегезнең бәхтегезне эзләгез. Үзегез өчен яшәгез. Менә шу. Гомер бит бик кыска ул. Яшәп калыйк. Бүгенге көндә сине нәрсә куркыта? Менә нәрсәдән куркып яшисең? Менә шулай булмаса ярар. Нәрсә булмаса ярар. Ниндидер куркулар бар бит инде. Ул инде бөтен кешедә бардыр инде. Мин ул яшь бару беләндер инде киләдер. Үземнең якыннарым исән сау, сәламәт булсын дип телим. Ник синга күңелең тулды? Белмим, үзеннән үзе шулай. Соңгы тапкыр кайчан җылаган идең? Мин хәтерләмим. Мин гомумән сирәк җылыйм, но бер җыласам мин кирәген бирәм. Менә шулай. Бик нечкә күңелле мин. Күптәннән елаганың юк. Күптәннән елаган юк. Ну, мин уйлыйм, кеше җыларга тиештер дип. Чөнки аның синең эмоцияларың ничектер чыгарга тиеш. Менә минем ул 50 елап чыга,
или жыр булып чыга. Менә икесенең берсе. Шуңа күрә теге яшен тыйып торган, эмоцияларын тыйып торган кеше ул бик бәхетсез кешедер дип уйлыйм мин. Җылагыз рәхәтләнеп, эмоциялар чыгарга тиеш. Кеше алдында булмаса, үзегез булса да җылап күңелне бушатырга кирәк. Нигә син миңа хатлар язасың? Кабат яңартып, йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр көннәр. Күптән сулдылар син биргән гөлләр. Әмма бәхеттән еларга язсын. Әйе, әлбәттә. Шешкә зур итеп рәхмәт безнең студиябызга кунакка килгәнең өчен. Тагы да алда матур очрашулар көтсен. Сау сәламәт бул, матур бул, бәхетләни бул. Тормыш иптәшегез белән бергә озын узак матур итеп гомер кичереп, кешеләр көнләшерлек итеп яшәргә язсын. Ой, рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт Зоя тапшыруга чакырганыгыз өчен. Бик матур тапшыру, бик ошады. Гадәттә мин эмоцияларымны тыям. Бүген тыеп булмады. Сезгә дә исәнлек, саулык, тапшыруыгыз озын гомерле булсын. Безнең инде тамашачыларга да телисе килә. Бәхет, үзегезнең тормышыгызны үзегез корып, күңелсезлекләргә игътибар бирмичә, иң яхшы көн әле алда диеп яшик.